Бұрын заманда, кәжек аманда, сайысқан сотник, үрдәк үрәтник булган заманда яшәгәннәр ди бер карт белән бер карчык. Буларның тормышлары әйбәт икән дә, тик балалары булмаган. Эй Ходаем, картайган көнебездә безне кем карар, кем безгә ярдәм итәр дип кайгыралар икән. Көннәрдә бер көнне карт үзенең карчыгын сөендермәкче булып, камыр басырга тотынган. Шул камырдан бер малай сын әвәләп мичкә куйган. Камырны алып карасалар, ни күзләре белән күрсеннәр, камыр эчендә бик матур, бик таза бер малай ята икән. Карт белән карчык мондый бала биргән өчен Ходай Тәгаләгә мең рәхмәтләр укыганнар. Балага Камыр Батыр дип исем кушканнар. Камыр Батыр. Камыр Батыр ай үсәсен көн үсә, ел үсәсен ай үсә. Ул шундый көчле булып үсә. Нәрсәгә тотынмасын, шуны сындыра вата, уйнаганда авыл малайларын имгәтеп үтерә язган. Инде карт белән карчык аптырыйлар. Нишләргә дә белмиләр. Бик зур яфага калалар. Шуннан бабай Камыр Батырга курай ясап бирә. Камыр Батыр курайда уйнаганда болыннар чәчәккә күмелә, кошлар сайраудан туктый, ә сыерлар шундый тәмле сөт бирәләр икән, хәтта телеңне йотарлык ди. Хәзер инде авылның көтүен бары тик Камыр Батырга гына ышанып тапшыралар. Бер вакытны шулай хан үзенең гүзәл кызы белән авылдан үтеп бара икән. Кыз бала курай моңын тыңлап, шул хәтле матур хыялларга чумып барганда, уларның фәйтун арбалары чокырга бата. Безне бу чокырдан кем чыгарыр икән? Камыр Батыр хан кызын күреп таң кала. Тәмам акылын җуеп, аңа гашыйк була. Сарайда хан кызы ашамый да, içмий дә. Гел Камыр Батыр исеннән чыкмый. Моңлы курай тавышы колагыннан китми. Ханның хатыны
кызы белән нәрсә булганын шунда ук аңлый. Хан үзенең гүзәл кызына бай, кыдырәтле кияүләр чакырырга әмер бирә. Яраннарына туйга әзерләнергә буйра. Әмма güzel хан кызы бийек бер манарага кирип бикләнә дә, ишек төбенә үзенең авызыннан ут чәчеп торган көчле аждаһасын сакка куя. Камыр батыр ничек кенә булса да барыбер хан кызына өйләнәчәкмен ди. Мин аны шул кадәр яратам, ансыз яши алмыйм ди. Көннәрдән бер көнне Камыр батыр хан кызын эзләп юлга чыккан. Бара торгач моңа бер аучы очраган. Ул үзенең җәясен рәтли алмый интегә икән. Бөтенләй эштән чыккан. Камыр батыр моның җәясен дигәнче рәтләп тә бирә. Hey, алың кеше! Караса, бу аучы гади аучы гына түгел икән. Нәрсәгә ата, шуңа тигезә икән. Менә ашар вакытта җитте. Көне буе аш йөреп булмый инде. Бераз ялда итәргә кирәк. Нәрсә бу? Ни күзләр белән күрсеннәр, кинәт илгермә күтәрелә, давыл куба. Өсләренә бик тә ябык тиге белән сөяккә генә калган бер адәм үзен тия алмыш йөгерә. Аяклары җиргә дә тими ди. Җилдән дә җитезрәк йөгерә ди. Камыр батыр бу йөгерүчене дә үзе белән бергә алып китә. Ниһаять дуслар бергәләп юлга чыгалар. Хан сарайына барып җитәләр. Камыр батыр хан сарайының ишеген шакый башлый. Хан кызына өйләнергә килдем ди. Хан моңа әйтә: "Әгәр кызымны бу манарадан төшерә алсаң, менә шул вакытта сөйләшербез" ди. Ана, кара, күр, кияүләр белән нәрсә булды? Ниһаять, сыер үз бәхетен тапты. Хан үзенең гүзәл кызын ярлы егеткә бер дә бирәсе килми. Камыр батыр, мин сиңа шундый эш кушам, син миңа диңгез артыннан гаҗәеп бер мөгъҗиза алып кайт. Күрәсеңме кым сәгатен? Әгәр вакытында кайтарып җиткермәсәң, җәлләт синең башыңны кисәчәк. Аның балтасы үткән.
Uf Allah! Yigirişi nihayet ülgürdü bit. Uzi bilen dünyada görünmegen bir alıp kayttı. Ay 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 ay. Şeytan. Endi han hatını dağında haterrek iş kuşa. Sen mine kökten yıldız alıp bir. Min gımırım boyu uyskullarım bilen yıldızlar tutup karara hıyallandım. Han özünün siyikli kızın yarlı yigitke baribir biresi kelmey. Amma bir nişler hal yok. Han özün jingildim dip ko'rsatmoqchi bula. Qamir Batırını yal eterge to'y aldinan hal jiyip, do'stlari bilan birga yiqlab olirga deb bir yurtqa qo'noqqa chaqira. Lakin han özünün eşek işin işley almay. Kızın baribir Qamir Batırga verirge mecbur bula. Toylarımda min de buldum. Aşsının şigi yok, belişinin tıbı yok. Miske bal kıyganlar özleri şimiş bilen işittiler. Mina tik sabığım elepti. Bu vakıga şulay köngüllü tamamlandı. Siz aytırsiz, mındı haller bulmadı. Belkim kimgedir şamas da. Amına şın batırlar için gömürlük sabak.